Исәнмесез, Майдан каналын караучы хөрмәтле тамашачылар. Сез лайыклы хит тапшыруын карыйсыз. Һәм бүген аны мин Айгөл Хәернасова алып барам. Бүген миңа айрыуча җаваплы миссия тапшырылды. Чөнки сәгать ахырында лайыклы хитның май айы җиңүчесе билгеле булачак. Кайсы җыр җиңүгә лайыклы? Кемгә бәхет елмайыр? Бик тиздән белербез, дуслар. Ә без башлыйбыз. Узган тапшыруларның берсенә кунакка килгән Илзидә Госман туганнар турында матур шигырь эзләве турында әйткән иде. Сезгә, тамашачыларга да мөрәҗәгать итте ул. Шул көннән соң бик күп җирдән шигырьләр, җырлар ява башлады. Арадан иң матурын сайлап, яңа җыр иҗат итәргә исәп, диде Илзидә. Yanımda seni iske alam, düşlerime günde giresin. Yazmışımın par kanatı itip, seni günle gile göresin. Ak şeşkeler min ağzıma desin, üzme desin mahtur güllerde. Düşünü küp kirek mi diler, yanda bulsan barış o gider. Gönlümni sağışlarga salıp, ümitimni üzüp sin gitme. Ak şeşkeler min ağzına desin, üzme desin mahtur güllerde. Yansın əli, vermim seni başqa birəvgə. Seni günə üzlüb yaratqanı, bilməyəli bilmi birəvdə. Ak şeşkelər min ağzıma desin, üzmə desin mahtur günlərdə. Seni
Айгөл Зайнуллина Сабан туйларына әзерләнүен сөйләде. Быел Чаллы якларына чакырдылар. Милли бәйрәмдә чыгыш ясавы аеруча рәхәт һәм күңелле. Аңа кадәр 3 июньдә Казанда узачак хәйрия концертында чыгыш ясаячакмын. Ул ярдәмче дигән социаль проект кысаларында оештырыла. Аның максаты ярдәмгә мохтаҗ хатын-кызларга ярдәм итү, диде Айгөл. Дилә Нигъмәтуллина зур эшкә тотынган. Көз көне концерт куярга җыенам. Соңгы тапкыр 4 ел элек концерт куйган идем. Аннары пандемия башланды һәм шул сәбәпле сузылды. Хәзерге вакытта яңа җырлар, яңа программа өстендә эшлим, диде җырчы. Уңышлар сиңа, Дилә. Süyesinme dip sırama, elleniler seni yorama, üzen uylay yot sözge karama, ey. Sereng açsan yot katarala, tutu kıştay sin sayrama, vakit jitkeş barsa aşıla, Sırama, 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 yanlış oylar gitme oylama. Sırama, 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 yanlış oylar gitme oylama. Sırama, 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 yanlış oylar gitme oylama. Sırama, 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 yanlış oylar
oylar kertme oylama. Лайыклы хитта кунакта Татарстанның ат казанган артисты, күп кенә популяр җырлар авторы Илгизәр Исламов. Исәнмесез, Илгизәр абый? Кәйфләрегез ничек? Аллага шөкер, исәннәрмесез. Иң элек сезне узып киткән 65 яшьлек юбилейгыз белән котлыйбыз. Саулык, иминлек телибез. Илгизәр абый, юбилей уңаеннан нинди чаралар көтелә? Минем юбилей үтеп китте инде, бер жыл элек шушы пандемиялар белән. Без госансамбль белән үткәрергә тиеш минем юбилейны, минем җырлардан торган юбилей концертын пока без аны күчердек. Сез бит әле җырлар да язасыз. Бүгенге көндә барлыгы ничә җыр иҗат ителде? 50 яшьтә мин китап чыгарганым үземнең җырлар белән. Анда инде 200дән артык җыр ие. Бүгенге көндә тагын минем 50дән артык җыр җыелды. Менә кабат китап чыгарасы бар инде. Илгизәр абый, заказ буенча җыр язасызмы? Алай җыр язу кыен түгелме? Кыенлыгын күрмим, заказ буенча җырлар язам. Күбесенчә авылларга багышланган җырлар сырыйлар инде, мәктәп балаларына. Сезнең җырларны кемнәр башкара һәм кайсы артистка җыр бирергә телисез? Алар бик күп инде. Азат Тимершаев җырлый инде, минем бик күп җырларны аның белән әле без быел Вахав премиясе лауреаты да булдык. Газинур Фарухшин, Азат Нургалиев, Сирина Зайнетдинова, Гөлсирин Абдуллина һәм башкалар бик күп. Афәрин, Илгизәр абый, миңа да берәр матур җыр язып бирерсез инде. Әлбәттә, миңа сезнең җырлавыгыз бик ошый. Бик зур рәхмәт, Илгизәр абый. Хәзер инде сезгә музыка темасына берничә сорау бирәбез. Аларга тиз арада җавап бирергә кирәк. Әзерме? Әзер. Җырның кабатлана торган өлеше ничек атала? Кушымта. Дөрес. Арияны ничә кеше башкара? Бер кеше. Дөрес. Джаз кайда барлыкка килгән? Италиядә яки Америкадамы? Америкада. Америкада, дөрес. Җырны дәвам итегез. Кәркәле таулары биек, биек булса да мөник. Бу җыр минем якын дустым, якташым Газинур Фарухшинның иң популяр җырларының берсе. Кәркәле таулары биек, биек булса да мөник, туган якның, сөйгән ярының, дусларның кадерен белик. Афәрин, Илгизәр абый, дөрес. Җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Зур уңышлар теләп калабыз. Хәзер инде җырга күчәбез. Moңсуланып, җиле үтә узакка, соңгы сөю соңлап килә, ачысын салып йөрәккә. Соңгы сөю соңлап килә, ачысын салып йөрәккә. Кишнең моңсулыгы, офыкларга
Күзләр генә Кышлар җиткәч ни булыр Көннәрдә бураннарда Мәхәббәттәй суыныр Көннәрдә бураннарда Мәхәббәттәй суыныр Кайым ярсып торсын Назларга иркәләргә Сөйгәннәргә рәхмәт әйтик Уятып иртәләрдә Сөйгәннәргә рәхмәт әйтик Уятып irtələrdə Oyatıb irtələrdə Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар җәйге сезонга сабан туйларына әзерләнә. Бер генә буш көнебез дә юк. Бөтен көннәр дә тулы, Аллага шөкер. Шуңа күрә быел җәй диңгезгә барып булмас кебек. Яңа киемнәр тектерәбез, 2 яңа җыр әзерлибез. Аларның икесенә дә клип төшерәчәкбез, диде Рамил Хәйретдинов. Bağışladım Күңелемнең сагыш моңнарын Йокыларга китсәм сине уйлап аты таңнарым Сиңа килдем үтеп гомеремнең Каршылыклы авыр юллары Ач әле ач миңа йөрәгеңнән Яшьнең серләр анда калмасын Ничә еллар буе сине көттем Күңелкәем инде шатлансын Бәхетебез бикле ятмасын Бәхетебез бикле ятмасын Урап хыял тауларыннан Сиңа килдем, сиңа карыйм мин Ничек икән инде Йөрәгеңә ачкыч табыйм мин Синең өчен генә мин бит яшим Ничек икән сиңа ярым мин Ач әле ач миңа йөрәгеңнән Яшьнең серләр анда калмасын Ничә еллар буе сине көттем Күңелкәем инде шатлансын Бәхетебез бикле ятмасын Ач әле ач миңа
olsa. Бәхетебез бикле, уят булсын. Азат Фазлыев үзенең бик тә үзенчәлекле кеше булуын сөйләде. Бик иҗади, сәер кеше инде мин. Урамнан тыныч кына атлап барганда берәр җыр искә төшә дә кинәт туктап калам. Һәм якындагы агачларны кочаклап җырлый башлыйм ди Азат. Җырчы кеше өчен бер дә сәер түгел инде. Илһам абый Шакировлар да урманда агачлар арасында җырлаган бит. Yazar aldından oyla, söyler aldından tınla. Yürek bilen hal etkenler her vakit dürüst bula. Bir kimden birini kütmez, sirlerini bilgirtmez. Havalarda yıldız sanap, boşqa ömrün ötmez. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теләм атыр теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теләм атыр теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Үзеңне кадерле, дөресен генә сөйлә. Кем генә булса да аңа бары яхшылык телә. Бер кайчан төшмә түбән, тырыш булырга өйрән. Уңышларга ирешүләр барсы тора үзеңнән. Бәхетле бул, рәхмәтле Motor tileklerini şiirler köklerge qarab. Bәхетле bul, rəhmətli bul, öz tırmışını yarat. Tele motor tileklerini şiirler köklerge qarab. Зарлануны үз итемә, миннән булмый дип әйтемә. Вакытынан алда килеп, бәхет йомгагын сүтемә. Иркен сулап яшәргә, булдырырга яшенәргә. Үрнәк булып, кирәк булып, җирдәге кешеләргә. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теләм матур теләкләрне
Җирләр күкләргә карап Бәхетле бу, рәхмәтле бул Үз тормышыңны ярап Теле матур теләкләрне Җирләр күкләргә карап Теле матур теләкләрне Җирләр күкләргә карап Яшь җырчы Газизә Булат Җиһаншин белән бер Раббым исемле җыр өстендә эшләвен әйтте. Булат минем остазым. Без Азнакай мәдәният йортында таныштык. 10 еллап аралашып яшибез. Матур гына хезмәттәшлек итәбез. Яңа җырлар яздырабыз. Репертуар сайлауда да Булат ярдәм итә, дип сөйләде Газизә. Тәмле сүзләреңне син Кызганма сөйгәнеңнән Сөйкемлерәк күренер ул Сөямен дигәнеңнән Бары сөйгәнешләр генә Бүләк ит сөйгәнеңә Мондый сулу бер көндә юк Бары тик синдә генә Бары тик синдә генә Бердә юкка еламасын Ювак син сөйгәнеңне Елатсаң да сөйеніштән Елат син сөйгәнеңне Бары сөйгәнешләр генә Бүләк ит сөйгәнеңә Мондый сулу бер көндә юк Бары тик синдә генә Бары тик синдә генә Белдермә син янганыңны Сизермә кигәнеңне Сөюең белән сөендер Сөекле сөйгәнеңне Бары сөйгәнешләр генә Бүләк ит сөйгәнеңә Мондый сулу бер көндә юк Бары тик синдә генә Бары сөйгәнешләр генә Бүләк ит сөйгәнеңә Мондый сулу бер көндә юк Бары тик синдә генә Бары тик синдә генә Бары тик синдә генә Дамира Саетова күңелле яңалыгы белән уртаклашты. Өр яңа машина алдым. Гадәттә машинага бик бәйле булам. Аның белән саубуллашканда борчылам, хәтта елыйм да. Әмма үзгәрешләр дә кирәк. Хәзер әкренләп яңасына ияләнәм ди җырчы. Дамирәне яңа тимер атлы булуы белән чын күңелдән котлыйбыз. Имин юллар, яшел светофорлар телибез.
ayaklar sındırmadı, bulabildin düzün. Sen layıklı karşılaysan ömrünün gözün. Süyüklüm dip de şuşun var, aniyem dip eytüşün var. Neney diyem üzülüp sağınıp kilüğünü kütüşün var. Sen tuttu gerek, gözlerine değmesin. Koygu hasretinin jilleri bağrına dülmesin. Süyüklüm dipde şuşun var, aniyem dip eytüşün var. Neney diyem üzülüp sağınıp kilüğünü kütüşün var. Süyüklüm dipde şuşun var, aniyem dip eytüşün var. Neney diyem üzülüp sağınıp kilüğünü kütüşün var. Sen sağ hem selamet bul, rahatlıkla yaşa. Rahmetlerim şiksiz diyem, yürek sinarındaşa. Süyüklüm dipde şuşun var, aniyem dip eytüşün var. Neney diyem üzülüp sağınıp kilüğünü kütüşün var. Süyüklüm dipde şuşun var, aniyem dip eytüşün var. Neney diyem üzülüp sağınıp kilüğünü kütüşün var. Neney diyem üzülüp sağınıp kilüğünü kütüşün var. Рифат Хөснияр белән Жамал башкаруындагы «Кил син үзең кил» җыры турында һаман җылы фикерләр килә икән. Россиянең төрле почмакларыннан язалар. Бу көннәрдә Төмәннән хат килеп төште. Себер якларына кунакка чакырдылар. Шул кадәр илһамландык, гастрольгә чыгып китәргә уйлап торабыз, диде Рифат. Dağın kızlar җитте, Мәнә дағын яфрак коела. Салкын көзнең сары төсе, Сагыш сала күнәр боя. Кайдан сине эзлим икән, Кошлар белән китим икән. Инәремдә талма җилкән, Юлларымда сары ширәм. Yollarımda sarı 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 şiren. Kilsin kilesin özün kil, yaratam şunu ben. Kilsin kilsin özüne kil, Ələ san tügən. Kilsin kilesin özün kil, yaratam şunu ben. Kilsin kilsin özüne kil, Ələ san tügən. Көзгө
yaşiminden Көңіл білән сиңа сыянам Тәрәзәдән қарым тышыға Көжейіні тағын қышқа Үмітімні юққа бағылайым Биылғы күз өтер бушқа Келсін, келсін, өзің кел Ярадам, шуны біл Келсін, келсін, өзің кел Әлі да сан түгел Келсін, келсін, өзің кел Ярадам, шуны біл Келсін, келсін, өзің кел Әлі да сан түгел Келсін, келсін, өзің кел Ярадам, шуны біл Келсін, келсін, өзің кел Ярадам, шуны біл Келсін, келсін, өзің кел Ярадам, шуны біл Келсін, келсін, өзің кел Әлі да сан түгел Келсін, келсін, өзің кел Ярадам, шуны біл Келсін, келсін, өзің кел Әлі да сан түгел Келсін, келсін, өзің кел Әлі да сан түгел Бездә бүген махсус кунак ашыктан ашык тапшыруы алып баручысы Ильяс Шахиев. Сәлам Айгөл. Сәлам Ильяс. Ильяс, гадәттә син җырчылар белән үзең әңгәмә корасың. Ә бүген без синнән сорау алырга булдык. Бу бик зур дәрәҗәдә рәхмәт. Рәхмәт. Ашыктан ашык тапшыруына ничә яшь? Хәзер тапшыруга 3 яшь дияргә була, 3нче елын эшли башлады. Беренче чиратта рәхмәт безнең белән шушы еллар эчендә булган барлык тамашачыларга һәм әлбәттә инде матур иттереп эшләргә ирек билгән Мәйдан телеканалы җитәкчелегенә. Тамашачыга ашыктан ашык тапшыруын ни өчен карарга кирәк? Тирән мәгънә эзләү өчен. Чөнки соңгы араларда безнең тапшыруыбыз ул тирән мәгънәле интервьюларга күчте. Шуның белән аерылып торырга телибез. Ильяс, якын арада нинди кунаклар чакырырга планлаштырасыз? Бу атнада Мәйдан телеканалы тамашачылары Казан камера оркестры дирижеры барыбыз да белгән Рөстәм Абязов белән. Инде якын араларда без Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты ректоры Роза Шәйхәйдар кызы Әхмәдиева белән музыка турында узын әңгәмә әзерлибез. Һәм шулай ук инде Татмедиа җәмгыятенең беренче урынбасары танылган шагыйрә Илгир Әхмәтова белән шушындый матур әңгәмә корырга җыенабыз Айгөл. Аңлашылды. Ильяс, шундый матур әңгәмә өчен бик зур рәхмәт сиңа. Сиңа да рәхмәт Айгөл. Шушындый матур алып бару эшләрең, дебютың дәвамлы булсын. Инде иҗат шишмәң бер вакытта да саекмасын. Бик зур рәхмәт. Ашыктан ашык тапшыруын карарга онытмагыз, ярыймы? Ярый. Мәйдан телеканалы тамашачыларына да шул ук теләктә калабыз.
Гүзәл Гарафиева июнь айына шактый планнар кырып куйган. Клип төшерү ниятем бар, ләкин әлегә вакыт юк. Бер юлы берничә җыр өстендә эшлим, җыр сайлауга бик иҗади карыйм. Темасы буенча үземә туры килгән җырларны алырга тырышам. Әлбәттә, беренче чиратта бу мәхәббәт темасы, диде Гүзәл Гарафиева. Бәхетемә минем булгансың, минем өчен җиргә тугансың. Янәшәмдә бул дип мәңгегә, йөрәгеңә бикләп куйгансың. Җибәрмәмен дисең үзеңнән, саклыйм дисең йөрәк түрендә. Синнән башка берәүне ярата алмыйм кебек үземдә. Иреннәрең синең алыдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алыдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Ничек рәхәт сине сөюләр, очрашулар өзелеп көтүләр. Назлы сүзләр белән иркәләп, кочагыңда өреп китүләр. Син булганга күңел күгемдә, якты йолдыз яна бүгендә. Яктылыгы җитәр гомергә, син сүндермә аны, сүндермә. Иреннәрең синең алыдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алыдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алыдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Ай буе дәвам иткән көрәшнең ахырына килеп тә җиттек. Лайыклы хитның май айы җиңүчесе билгеле. Ул да булса Гүзәл Гарафиева һәм аның башкаруындагы Иреннәрең сине алдамый җыры. Лайыклы җыр. Җырның башкаручысы Гүзәлне җиңү белән чын күңелдән котлыйбыз. Уңышлар телибез. Дуслар, мин Айгөл Хәернасова сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Мәйдан каналыннан аерылмагыз.